Намаз уку өчен нинди шартларны үтәргә кирәк? Намаз укыласы урын, намаз кылырга җыенган кешенең тәне һәм киеме чиста булырга тиеш. Моның өчен ул тәһарәт ала. Киемнең һәм намаз уку урынының чисталыгы. Намаз укырга җыенган кеше өчен киемендә һәм тәнендә нәҗес булмау катгый шарт булып тора. Гаурәтне каплау. Намаз укыганда гаурәт капланган, ягъни тәннең аерым өлешләре кием белән яшерелгән булырга тиеш. Хатын-кызларның намаз укыганда йөзе, беләзекләренә хәтле ике учы һәм тубыкка хәтле аяк башларыннан кала бар тәне капланган булырга тиеш. Кыйбла. Намазны кыйбла тарафына карап уку фарыз. Мөселманнарның кыйбласы Сөгуд Гарәбстанының Мәккә шәһәрендә Кәгъбә исемле мөбарәк бинаның урыны. Кыйбланың кайсы якта икәнен белеп, намазны башка якка карап уку дөрес гамәл түгел. Ният. Намазга керешкәндә, укылачак намазны күңел белән ниятләү фарыз. Тел белән кайсы намаз икәнен әйтеп ниятләү мөстәхәб. Имамга оеган кешегә аңа оюы, иярүе турында ниятләү тиеш. Намазны кайсы вакытта укыйлар? Һәр намаз үзенә билгеләнгән вакытта укылырга тиеш. Вакытында укылмаган намазны соңыннан уку фарыз булып тора. Иртәнге намаз әл-фәҗр. Таң яктылыгы җәелгәннән башлап, кояш чыга башлаганга кадәр укыла. Өйлә намазы әз-зухр. Кояш иң югары ноктасыннан авышканнан башлап, икенде намазы вакытына кадәр. Икенде намазы әл-гаср. Һәр нәрсәнең күләгәсе үзеннән ике мәртәбә зуррак булудан башлап, кояш тәмам батып беткәнчегә кадәр. Ахшам намазы әл-мәгъриб. Кояш батып, тулысынча күмелгәннән башлап, шәфәкъ кызыллыгы беткән мизгелгә хәтле. Ястү намазы әл-гыйшә. Шәфәкъ кызыллыгы беткәннән соң таң яктылыгы җәелгәнгә кадәр. Витр һәм тәравих намазларының вакыты ястү намазы укылганнан соң таң атканчыга кадәр.